Тәнзил апа, сіз 2020 ел алдынан намаз укыгансыз һәм узган елның хәвефле киләсен сизгәнсез. Шушы тапшыру эфирга чыккач, тыңлаучыларым кабаттан мөрәҗәгать итте. Тәнзил апа, бу яңа елны ничек күрә икән, намаз укымады микән, берәр төш күрмәде микән дип сорадылар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Әйе, мин сезнең сорауыгызга җавапны булай итеп бирәм. Мин әйтеп үткәнемчә, 20 елны ничек каршылаганымны, быелгы елны инде мин 12 туларга 10 минут кала намазга басып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, ватандашларыма, туганнарыма, илдәшләремә, Татарстан халкына, бөтен халкыма саулык, сәламәтлек, тынычлык, шушы вируслардан араланып, тыныч тормыш яшәргә бергәләшеп, айрым түгел, бергәләшеп, күмәкләшеп, бер-бирләребезнең хәлләрен белеп яшәргә Аллаһ Тәгаләдән сорап, җылап сорап Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Әлхәмдүлиллаһ, мин быелгы елны, 21 елны узган елгы кебек авырлык белән калтыранып түгел, инде җиңелрәк каршыладым. Чөнки бу елны авырлыкта булачак, җиңеллектә булачак. Авырлык булачак. Нәрсә өчен? Менә без шушы коронавирус дип кытыбыз алынып, бик каты борчуга тарыдык. Инде бу елны аның сәбәбендә әйтеп китәсем килә. Без менә олы яшьтәге, өлкән яшьтәге кешеләр ачлыкны, авырлыкны күреп киткән кешеләр, хәзер без нинди рәхәттә яшибез дип, хәзерге тормышка канәгать яшибез. Инде безнең күп кенә яшь буыныбыз моны белми, күрмәгән авырлыкны. Шуңа күрә дә бызыклык күбәйде. Бызыклык күбәйде, яман кылучылар, үтерүчеләр, ата-анага һөҗүм итүчеләр, балаларны үтерүчеләр шундый күбәйгәнгә күрә, безнең бер Аллаһ Тәгаләбезгә генә, мин бер Аллаһ Тәгаләдән генә сорап, ялбарып каршыладым бу елны. Менә бер Аллаһ Тәгаләбез безне күзәтә, кисәтә, хөкем итә. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең юк аягы, юк кулы, юк малае, юк кызы, ул бер улуг зат безнең кылган гамәлләребезне, яхшысын да, яманын да ул күзәтеп торып, менә ул түзә алмагач, мин уйлыйм, миңа шундый әмердә булды, бу Аллаһ Тәгаләнең хөкеме. Безне вирус түгел, Аллаһ Тәгалә хөкем итте. Чөнки Аллаһ Тәгалә сорый, намазга чакыра, кушканын үтәргә чакыра, бызыкларны төзәлергә чакыра. Менә мәсәлән, миңа авыр сүзләр язучылар булганда да, мин аларга яхшылык белән җавап бирдем. Аллаһ Тәгаләдән аяк акылга килеп, туры юлга басып, иманлы булып, сират мөстәкыйм юлыннан атласыннар бу кешеләр, усал булмасыннар дигән дуга кылдым мин. Миңа начар сүзләр язган кешеләргә дә. Менә яхшылыкны, яманлыкны яхшылык белән кайтарырга кирәк. Шул очракта кешеләр тәртипкә басып намазга килгән вакытта безнең илебездә тынычлык урнашачак. Мин әле әйтә алмыйм, менә без хәзер тынычланабыз, менә барда яхшы булачак дип. Чөнки безнең хәзер быелгы елны үлем күбрәк булачак. Хәтерегезгә авырылмагыз. Инде туучылар күбрәк булачак. Балалар туа, күбесе авыру балалар булып туалар. Чөнки авыру балалар туа, намазсыз, имансыз ата-аналар ана карнына орлык төшкән вакытта төрле халәттә булалар, хәмерле дә булалар. Шуңа күрә балалар ана карнында ук авыру булып, авыру туалар. Шуңа күрә дә инде безнең ни өчен менә халык күбрәк үлә дип әйтеп куйдым мин. Безнең һава бик нык начарланды. Һава, суда кирәкле матдәләр, бөтен нәрсәләр бетте. Нашар микроблар, нашар бактериялар күбәйде. Шуңа күрә дә менә шушы сулаган һавабыз, эчкән суыбыз, ашаган ризыгыбыз җирдә быел уңыш бик зур булачак. Әмма ләкин ул агулы булачак. Менә шушылар безнең әгъзаларыбызга яман шеш булып урнашып, халык күп кырылачак.
Allah'a tapşırdık. Allah Teala öz rahmetinden taşlamayısın deyip, mine şuşu Tataristanımızda, şuşu mümin Müslümanlar, sirat-i müstakim yoluna atlaşılar, namazlılar, yeşlerimiz kubeydi, min rahmetler javsın, şular arkasında, biz mine iki Türk'üm, iki Jimirilen deyip turgan jar kırıyında basıp durabız. Mine şuşu iki Türk'üm bir yağında uturuşiler, hıyanetçiler, ata-anaga tiyuşiler, yaman kişiler, ikinci yağında secdege varıp Allah Teala'ga Subhan Rabbiyel A'la deyip rahmet okup yaşavşiler. Mine biz şuşu rahmet okuşularımız, secde kılışılarımız arkasında eli biz tanışlıkta turabız. Indi şit illerde büyük küp ağırlıklar bulaşak bir yıl, büyük küp havuf xatarlar kileşek. Mina şurayı sizile, mina koy ne vaxtlarda ya yıklagan vaxt ya şimdi şundi emir kelip gite. Mine bruk gürezeşi, sihirşi, aferist deyip eytüler yazılardan tuktalsınlar. Min Allah-u Teala'dan gine korkam, bir kişiden de korkmayım. Allah-u Teala'dan gine korkup kımır item. Tenzil apa, benim tınlauçularım şulay yok sizden jinler turunda silevigizini ötendiler. Eye, jinler alar bar. Jinler alar her kimge yerip jiri desem de yalgış bulmaz deyip bilem. Çünkü mine eğer de indi biz yana fatir alabız iken jinler bir türkümde, ferişteler bir türkümde, ferişteler de var, jinler de var. Indi biz riziklarımızda, aşıtırgan riziklarımızda kolganın salkınga iltip, şap itip koyabız iken, anası bismillahsız koyabız iken, anda jinler tilesen işley. Jinler ana avru da getire, bir nerse kolganın apkırıp aşıyız bizim organizmga bütün avrular, bütün jin zahmetleri şundan kile başlay. Eyteler, elikege bizim babalarımız, ebilerimiz jin almaştırgan, jin zahmeti, şeytan kutkusu degen sözler var. Alar bik dürüstlükке doğru kireler. Çünkü jin ol var, jinler alar bik kutuşkuş nerseler. Mine nerse işin bizden ikinci Türkümde usallar, yavuzlar tıralar. Alar şeytan kutkusuna birilip, şeytan kutkusuna avuşup, şu şimdi Türkümge eğlengen şahıslar alar. Siz anın bu Türkümni koyda gördünüz? Min ana, mina kurundu ol, mina kildi ol. Şimdi ne kildi? Şimdi dış gibi, bir dış kurmayın, nersedir kurbalam min. Kurbalam. Mene şu neler, cinler, mene fatir alabız, jırt salabız. İşik dibinde bir Türkümde tıra ferişteler, ikincisinde tıra jinler, şeytanlar tıra. Şeytanlar ite aldanmayın kirem deyip, ferişteler ite yok biz kirebiz dey. Eğer indi hoca özünün Kur'an'ın tutup, ipiyin tuzun tutup, atlap bismillahsını aytıp kireyken yana fatirga, ul fatirga tizgine ferişteler kirip, bütün pişmaklarga urnaşıp biteler. Bu jırt bitkençiğe kadar, şirgençiğe kadar imanlı, namuslu, ferişteli, bereketli jırt bulaşak, onda tigizlikte, onda tınışlıkta urnaşacak. Indi şeytanlar kirse, arakısını tutup, meşisini işiteklep, hoca kirip kirse, şeytanlar kirip urnaşsa ingelik. Mında bir nindi bereket bulmayı, mında ayrılışu, mında tavuş gavga, utirişu, mine jırt şulaytırıp biteşek. Mine muhterem mini tınlavşı din kardeşlerim uylansak idi bu turda biz. Uylanık eli. Bu ul şulay. Mine cinler alar her vakitte da bütün kişiye de yerip ciler. Mena bine şu şeytanın zakımı, jin zakımı bilen utinip sırap gelişiler de buldu. Minalarını kilgen çok sizinip duram şunu avru ikenine. En birinci bunu jinge ala şu namazlıkka basıp Allah-u Teala'nın kuşkanın ötep namaz ötep secde kılıp kına şu avrularını şu jinlerden biz aralarını alabız. Jinler alar şu bizim namazga basıbızna izgilik işlevimizge karşı tıralar. Bütün nişik mümkün şu kadar alar bizge karşı tırıp alar bik yaman nerseler jinler alar min alarını kurem, min alarga indeşmim, min alardan korkmayım. Alar mena kurineler. Kişi işine jin kirse alar nindi geylene. Kişi işine jin kireni şegitip bu sıra şulay cevap berem. Aytganimcha rizq bilan kire. Rizqni eğer bismillah ul jinler için zor rizq. Bismillah aytib qo'yding,
ул изакладың ризыкны. Әгәр инде син табыңа утырып бисмилла әйтеп ризыгыңны ашасаң, ул син бернинди анда җингә керә алмый. Әгәр дә инде син бисмилла әйтмичә тотакаба баскан кигә ризыгыңны капкалап җиреп, ничек кирәк шулай ашадың да кубып киттең. Менә сиңа безнең организмнарыбызга авыру, яман шиш, менә алар күбрәге җиннәр китерәләр бу авыруларны. Димәк, авырулардан саклану чарасы ул бисмилла әйтеп бирү, шулаймы? Бисмилла гына түгел, иманга килеп, сират-и мустаким жолунан атлап, намаз кылып, Аллаһның кушканын үтәп яшәргә кирәк. Безгә Аллаһ Тәгалә дөньяга килгәндә 2 жол биргән. Беренчесе аның шушы сират-и мустаким жолунан атлау, ахират юлына бару, иманлы булу, намаз, 5 вакыт намаз, курбан чалу, ураза тоту, хаҗ кылу. Икенчесе аның тормыш кыру, балалар булдыру, гаилә кыру, акча ясау, менә шулар. Шуны без тигез алып барырга тиеш. Шушы вакытта гына без тормышыбыз ямьле, тормышыбыз тыныч, бернинди куркынычсыз без яшәргә тиеш булабыз. Менә мин күрәм, йолдызлар безнең түбәбездә йолдызлар бер тирәдә җыелып торалар алар. Аның уртасында зур йолдыз игътибар итегез әле. Шул йолдыз, зур йолдызда тереклек бар. Менә инде әгәр дә шушы безнең икенче төркемдәге усаллар җиңә икән, мөселман динендә намаз кылучыларны җиңәләр икән, алар күбәя икән, безнең заман ахыры дигән сүз менә шушы җир күккә, күк җиргә ашачак. Менә ул вакытта бәлки тереклек калырга мөмкин, ничек итеп, менә шушы күктәге зур йолдыздагы рухи азык җыеп торучы фәрештә кебек тереклек анда бар. Менә шулар төшеп, җир йөзе дәвам итәргә мөмкин алар белән. Бернинди бузыклыксыз, бернинди куркынычлыксыз. Менә мин шул нәрсәләрне күрәм. Әйтегез әле, Тәнзил апа, ишенче күз ачык сезнең, сез башка кешеләргә ошамаган, сезгә авырдыр яшәргәме безнең арада? Мин бу сорауны бик дөрес бирдегез. Менә минем теге дөньяга барып кайтканыма ышанмаучылар да булган. Менә шул көннән биртен менә 30 ел буенча, 30 ел миңа Аллаһ Тәгалә икенче гомерне бирде. Миңа шушы гомер эчендә яшәүнең авырлыгын аңласагыз иде. Мин ни өчен миңа авыр? Чөнки мин көн туган саен нәрсә киләсен сизенеп торам. Сизенеп хәсрәт миңа киләсе булса, берчү мин аны алдан ук күреп, Аллаһ Тәгаләдән табынып, Аллаһ Тәгаләдән сорап торам. Инде шатлык киләсе булса, мин ничек итеп эшеп җиргәнемне дә белмим, ни хәтле эшләгәнемне дә белмим. Менә шулай. Миңа булай яшәргә җиңел түгел. Әмма ләкин мин куркам Аллаһ Тәгаләдән, мине хөкем итәр, моны сөйләгәнем өчен, авырыксынганым өчен дип, Аллаһның биргәненә, шушының хәтле гомер биргәненә, мине саклап, яклап килгәненә мең рәхмәтлемен. Мин бер Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәм, аңа гына инанам, аннан гына куркам, аның белән генә яшим. Ул миңа ярдәмче, ул миңа теләгәнемне сораганым дип бирә. Мең шөкер. Тәнзил апа, быел менә сез үзегезнең бирдегез инде 2021 ел бик җиңел булмаячак дип, җиңел килсен өчен, сәламәтлек булсын өчен, өйдә бәхет урнашсын өчен безгә нишләргә соң? Әйе. Бу сорауны сез бик дөрес бирәсез, Фагыйлә ханым. Моны җиңеләйтеп була. Моны җиңеләйтү өчен барыбызга да уйланырга кирәк безгә. Менә мине тыңлаганнан соң, бәлки мине дөрес итеп аңлаучы кешеләр ныклап уйланырлар, бәлки дөрес дип табарлар. Менә шуның өчен иманга килеп, намазга күп вакыт үтмәй. Менә без 5 вакыт намаз эчендә сәҗдәгә барабыз да, сәҗдәдә әйтәбез Субхан Раббиял А'ла дип. Бу Субхан Раббиял А'ла дигән нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрең, биргән ашлыкларың, биргән кояшларың, җылыларың өчен мең рәхмәтлемен дип сәҗдәгә барып, шушыны без мин санап чыгардым 5 вакыт намаз эчендә 196 мәртәбә әйтәбез. Мәрткә киткән кешеләр дә килеп үзләренең зарларын сөйлиләр ди, дөресме ул? Менә бер булган шундый нине генә әйтеп үтәсем килә. Бер хатын-кыз мөлаем гына мөселман хатын-кызы килеп керде миңа. Мин сезне ишеттем, шушындый теге дөньяда булып кайткансыз дип әйтеп ишеттем. Нәкъ менә сезнең кебек мин дә шушы төшме, инме,
Min şuşu hal miňa da kildi. Miňa kimge silesem de ışanmylar dedi. Sizge ışanalarmı? Siz siledigizmi dip menden miňa soraw berdi. Min indi oňarga min bik silegenim ýok eli dip jogap berdim. Çünki menim abyym İmam Hatip atugan awlymda aňa silep jylap silep görsetgeç sen meni bizde nanım dip eýteler. Nanım sen meni bir kimge de silemeýtir, silemeli digeç men any özümde saklap berdim. Elimden bir 3 ýyl gına lek açyldım. Özüm bilen bu tiýinni, köňülimdäki tiýinni alyp gidermin dip niýetlegen idim. Bir ýakyn hazretim bar. Şuşy hazretke men siledim meni. Soraw berdim. Mene men şuşlay Tenzil apa bu dünýä bik buzuklandy. Kişiler bik azyndy. Belki gibret bulur. Belki ışanuşylar tabylar. Sen meni aşyl sile jurnalistlardan da ýaşyrma dip etdi. Tenzil apa aýtalar sizne başga dünýalar köresiz dip, kişi körmegen aýbylar köres dip. Men indi silesem de ışanmaslar dip öýleýim. Men şunu gına aýtyp öte alam. Mine awulda menim ýurtum bar. Mine şuşy irtengi namazlaryny okuga şiýe bolmasa tüngi 2-lerde turup men tereze tibinde küzetem ýyldızlaryny kökke. Çünki men görüngenleri bar. Bir görem zur gına tügerek ýaktylyk barlykka kildi. Onda ýyldızlar köbüsi birge jyýylyp turalar. Mine ortasında belki ihtibar etip karasa başka kişilerge de ol görünür. Zurrak ýyldız bar. Mine şuşy ýyldızda tiriklik bar. Ul tiriklikde nerseler namaz okular, şunday ruhy azyk jyýular, alar barsa da körüne. Menim bilen bir tugan apam da gaýtgan idi awulga. Mine şunda ul jyklagan wagtynda men şuşy ýaktylykda bütün nerselerini aşykdan aşyk köre başlagaç apany uyatam. Apa tır tizrek garaýly. Mine körşi Esma apanyň myrjasy turdyň üstündägi ýaktylykka garasyn diýim. Mine nerseler köresin men aýtyrsyň diýim. Ul talpyndy, qarady, köre almady. Mine bu turga gara diýip men aňa oňlatam. Ul bir neçikde aňlaýa almady, köre almady. Olar meňa köründiler. Neşe gidip anlatırga tilesem de kişiye etmeyim. Anlamaslar deyip bilem. Mena bulay yaşarga bir kişi gül tugul.